Hayırlı kış, hürmetli cemaat. Tegemine şul çıkarışlar kıyı kibek o. Nakırın su kila, mında da fikirler kila jinala. Alar bilen ortaklaşasın, артından tağı fikir gelir deyip. Şuna kıyıdan su alasın, tağı su gelir deyip. Kaçokta kila, kaçokta kilmiyor. Mene kileyatam da 2-3 fikir kildi, indi beytem azırak bulur deyip. Şunasın iskatıştı. Bir Урыс классигында поднимем бокалы, содвинем их разом. Да здравствует нәрсе деген, әллә юность, әллә нәрсе, да здравствует разум дейм. Мен уйлап торам, нинди разум инде? Әйдә эчәбез дигәч инде. Менә шул кайсы айта. Без имеш аны искә алып içtik. Biz anın selametligi için içtik. Kızak indi. Kaçandır. Bir kaçan belki kim tege satirikler var bit. İska kilir de söyler indi. Nişik indi ol. Selametlik için kim işe indi ol. Selametlik. Selamet buluk deyip işelermiş. Nu selamet buluk deyip Sirek min rızalaşam mesela ana tege Britanya'da nerse diler alar grok diler mi grok şu kaynarını şarap nişeler mi hatta men anlattım el ismin tağı nerse baranda buruş salalar tağı nerse aşıkkanda iske düşmüyor o Glintwein, ayye Glintwein. O bina agar da başka üşügeç bina şiirlerge turasın mesela bir adım yasara kaldı. O vakta mesela kaynar şunu içesin, buruşsal bu Glintwein diyen anda faydası bola. Numecas kile Урыс şey etmişli весьма сомнительные средства. Çünkü yanlardan da başka küp nerse var. Ana bilesiz indi bizde Tatar halkında. Ol tege internet açasın irte bilen. Alar kubisi zorlana min azdan işkeniyim özümni kontrol aslında tutamıkan desem ol meni bitirip parayken şu hikmeti di. Çoğun cemaat. Mine İska düştü iyide тұрған шақта орамға шығам айтам искә түсті бір шибәргіне таныш қыз бар еменде танышлар көп çünkü біздің тіге хабаршы яғни журналист алардың іші көп кішілер білен ұшыраша бір қашан ол айтқан не орысша енді міне мен шындай шибәр де ник мен шындай бақытсыз де мен енді başta bu tiren mağnalı deyip uylamadım indi fikrin. Sonradan iska çıkan uyladım indi. Ol uylu kişi şunday fikirde. Şiber bulsa kızlar bir gerekte uylu tege yolları çiçekler bilen tik nerse indi. Ustlını put rozumi deyip ayteler. Tağı nerse Şiberlik ol agar da tege aytalar şunday var. Monetizatsiya degan. Konvertatsiya mesela monetizatsiya. Anı konvertatsiya yasasan şiberlik bilen көп ol şunday sıfat an bilen көп oңышқа erişirge bula mesela. Tege Орысша aytmışlı ol обаяние. Обаяние kişinin nişek indi. Mine Tatarşa kalkı yasasam yüreğin yaulap ala. Завоевывает сердца mesela. Anday bula. An tarihta nişe şunday kızlar bulgan. Onlar bir şiberlik arkasındagına zor oңышlarga erişmegen. Onlar
хәйләкәр булганнар, бик шундый үткен булганнар алар. Шуңа күрә ирешкәннәр максатларына. Үзеннән үзе ул матурлык, шибәрлек ул белмим. Инде ахырында укымады. Мен уйлап торам, ул бит менә яшьлекне инвестиция дип әйтәләр. Инвестиция. Урысча әйтим, менә молодость надо инвестировать в образование, тагы нәрсә, яшь чагында укып, соңыдан мәрхүм әйтәдер, кара көн дип. Мәсәлән, кара көн килә, синдә, мәсәлән, белемең бар, шундый һөнәрең бар. Чөнки бездә татарда да әйтәләр, ул байлык бер айлык, белем мәңгелек ди. Белем белән кеше бер кайчан да югалмаячак, һәр чакта да эш табачак. Эш булса, акчасы да килеп тора. Менә шул инвестиция. Әле әйтәсем килә, студент чагымда җәй көнне иң матур көннәре. Университетка китеп барам трамвай эчендә. Тәрәзәгә карап көнләшеп, анда эскамияларда егетләр кызларны кочаклап утыралар. Без 5 ел дәврендә анардан шундый бәхет дисәң дә була, бер ягыннан инде шатлык дисә була инде. Шатлыктан мәхрүм булдык, чөнки ул әгәр дә шурый-мурый белән шөгыльләнә башласаң, укуны ташларга кирәк. Мәрхүм әйткәне, миңа балам, ул теге ничә уллары аның, кайсылар шул өйләнгәч югары уку йортын ташладылар, укый алмыйча, чөнки гаилә баллары дөньяга килгәч авырлык килә башлады. Шуңа күрә ул аңлагач инде һәркайсыбызга да киңәш бирәдер. Балам, башта белем ал. Әле теге садақаға, ул якта садақа диләр, Оренбург өлкәсендә аш диләр, димиләр, садақа хәйерне диләр. Шул җыеп алган 10, 15, 20 тиенләр тиенчектә кайткан, каникулга кайткан сайын шуны чыгарып бирә. Ул мәрхүм инде кызганычка каршы Одессада бер абыйым да әйткән, мен дә ди менә шул ди. Каникулда кайтканда мәрхүм бирәдер, балам укы, мин исән чакта. Укы балам, исән чакта. Күзем йомылса берәүгә дә кирәкмисең дим. Менә хак сүзләре. Ананың сүзләре, хак сүзләре. Инвестиция дип әйтә алмады ул, белмидер. Хатта ул мескен белмидер университет нәрсә икәнне. Тик аны теге Татарстаннан, авылдан кудагы килгәндә ул ди, Казанда бит ул университет имени Ленина, Ленинский университет дип атыйлар икән. Шуңа күрә кудагы әйткән, әни дә, кудагы да ни бераз белеме, белмим ничек, әни инде бигрәк тә Ленинский дип, миңа Ленинский университет дип шулай шатланадыр. Ана шатлыгы инде ул минемчә бик саваплы эш. Менә инвестиция дип киттем дә, җәмәгать. Шул теге бер фатирда мин лампочкаларны алыштырырга уйлаган идем, килде. Ул менә безнең шәһәрнең һәр подъездында ябыштырып куйган электрик дип. Бик кыйбат ала инде. Шуны карамастан мин чакырдым. Ул инде мин әллә лампочка, әллә теге проводага акча булмагач, акча биреп куйган идем. Ул аны эшкә дә акчасын сорап алды. Беләсезме, ул бер 10 ел элек 500 сум бик күп акча сорап алды эш өчен. 1,5 метр ни барысы шул проводаны сузды да, лампочканы шуна элеп куйды да, акчаны алды. Ишеп килгән ул кибеттән шул теге лампочка нәрсәләр, шул нәрсәләрне алам дип ишеп килгән. Мен инде сораган, син фатирың бармы? Юк ди, фатирым юк ди, минем ди 4 балам бар диме? Фатирым юк. Мен ди арендага тик шул теге кира ди, түрк кардәшләребез. Шул арендага алып торам. Мен әйтәм, инвестиция ясамыйсыңмы фатирга?